Вагитов Замир Маратұлы. Миңа 5 яш. Мен Зирәлік балалар бақшасына йөрим. Люция Блиева әни. Иртән уянғачлыгымнан әни беренче сүзем. Күзләрем күреп куана әнинең нурлы йөзен. Әнем кулар тигән ашны ашау күңелле. Әни кебек аңламыйдыр бүтән кеше күңелне. Бәхетле булсын балам дип әни бик нык тырыша. Үпкәләми кай чагында әз-мәз генә орышса. Әни тик син булганга бәхетле көлүләрем, кояшлы, якты дөньяда ышанып йөрүләрем. Гади дә син һәм гадел дә син тормыш гүзәллеге. Йомшак булсаң да үзеңдә әтиләр түземлеге. Иртән уянгачлыгымнан әни беренче сүзем. Күзләрем күреп куана әнинең нурлы йөзен.